Кеше тумышыннан ук яңа белемнәр алырга тели. Ул җир астында сакланган серләргә төшенергә, балкып торган йолдызларны өйрәнергә, тирән упкыннарга төшәргә һәм биеккә күтәрелергә омтыла. Ул күктә очкан кошларны күреп, нишләп үзе дә шулай ук алар кебек оча алмавын аңларга тели. Ни сәбәпле? Бу сорау кешелекне элек-электән борчый. Ләкин сорау бирү генә җитми, аңа җавап табарга кирәк. Әбүл Касим Габбас ибн Фирнәс әт-Такурини бу сорауны бирүчеләрнең беренчесе булмаган, әмма ул беренчеләрдән булып, үзен очып барган кош итеп тоялган. Андалусиядә туган һәм шунда белем алган Ибн Фирнәс кызыксынучанлыгы белән аерылып торган. Ибн Фирнәс уйлап табучы гына түгел, ул әле инженер, фәлсәфәче, химик, физик, шагыйрь, дин белгече һәм медицина өлкәсендә белемгә ия шәхес булган. Ибн Фирнәс 810 елда Андалусиядә, Ронда шәһәрендә туган. Бүген бу яклар Испания җирләренә керә һәм чыгышы белән бәрбәр булган. Яшь чагында ул химия, физика һәм астрономияны өйрәнү белән шөгыльләнгән. Ибн Фирнәс беренче булып планетарийны уйлап тапкан. Ул Кояш системасының механикалаштырылган моделе рәвешендә булган. Күгендә болытлар йөзгән, күк күкрәгән, яшен яшнәгән. Галим төзегән астрономик таблицаларны Европада киң кулланганнар. Ягъни Ибн Фирнәс беренче булып болытларны, яшеннәрне һәм күк күкрәүне фәнни яктан өйрәнүче була. Музыка белән шөгыльләнү өчен метроном ясагач, Әбүл Касим Габбас ибн Фирнәс су сәгатендә уйлап таба. Әл-Мәгатә дигән исем тагылган сәгать вакытны су агымы ярдәмендә билгеләгән. Бу механизмны ул дәүләт башлыгы Мөхәммәд беренчегә бүләк итә. Пыяла җитештерүенә зур өлеш керткән Ибн Фирнәс күрү сәләтен яхшыртыр өчен зурайтып күрсәтә торган пыяла уйлап таба. Шулай итеп ул беренчеләрдән күзлек уйлап табучы була. Аның казанышларын Андалусиянең идарәчесе билгеләп үтә. Ибн Фирнәскә Хаким әл-Әндәлүс, ягъни Андалусиянең хикмәт иясе дигән исем бирелә. Үзенең тикшеренүләре аша Урта гасыр Европасында танылган Ибн Фирнәс бик уңышлы мөхәндис, инженер һәм уйлап табучы була. Ул кешелек дөньясының күктәге кош кебек очу хыялын тормышка ашыралган беренче кеше. Тарихи чыганакларга караганда, Әбүл Касим Габбас ибн Фирнәс 852 елда каурый белән тукымалар тарттырып ясалган җайланма уйлап таба һәм шуның ярдәмендә Куртүбәдә урнашкан бөек мәчет манарасыннан сикереп, уңышлы гына җиргә килеп төшә. 12 елдан соң ул яңа аппарат ясый һәм 875 елда Куртүбә тирәсендә урнашкан Җабал әл-Әрис калкулыгыннан сикерә. Һавада 10 минут чамасы очып, Ибн Фирнәс җайланмасы белән шактый биеклеккә күтәрелә. Ибн Фирнәснең замандашы, сарай шагыйре Мөъмин Сәид бу очышны түбәндәгечә сурәтләгән. Ак башлы бөркет кауриларыннан ясалган канат киеп, аждахадан да тизрәк очты. Хәзерге заман галимнәре Ибн Фирнәсне идарә итә ала торган ясалма канатларда очучы беренче кеше дип саныйлар. Бу шәхес үзеннән соң килгән уйлап табучыларны рухландыручы була. Ибн Фирнәснең казанышларын танып, айның 89 чакрым диаметрлы булган кратерына аның исемен биргәннәр. Галим һәм уйлап табучы Әбүл Касим Габбас ибн Фирнәс 887 елда 78 яшендә бу дөньядан китә.